Исәнмесез, безнең каналда Адымнар вакыты атнаның төп вакыйгалары студияда Сәрия Хабибуллина бүгенге тапшыруда. Татарстанда ришвәтнең уртача күләме 100 меңгә җиткән. Бирүчеләре күбрәкме, алучыларымы? Балаларга каралган акчалау, какчаларны урлау һәм үзләштерү фактлары табылган иде. Сыерны электрон көтүче көтә, робот сава кайчан без алыйсын күрсәтә, авыл хуҗалыгы кайчан тулысынча цифрга күчәчәк. Бәйинкендә ул технологияларны кертмәсәк, без бәйинкендә бернинди экономия турында сүз алып бара алмыйбыз. Татарстан ишегаллары бер-берсенә охшамаячак, ни өчен имәннән эскәмия көтмәскә, заманча чүп ташлау урыны булачак. Бездән аларга кирәк типовой контейнерлар, нинди размерлары, нинди требования кирәк шул ишегалларның. Зур җыр тантанасы алдыннан татар эстрадасы артистлары Болгар радиосы милли премиясын әзерләнә. Ул безнең өчен шул хәтле зур бәйрәм, зур тантана. Без бүген тапшыруны ришвәт бирүчеләр һәм алучылар турында сөйләшүдән башлыйк. Дүшәмбе дөньяда коррупцияга каршы көрәш көне булганга гына түгел, нәгълеге дата алдыннан республиканың барлык хукук саклау органнары җыелып, Татарстанда ришвәтчелекнең зурлыгын соннарда игълан итте. Ул уртача 102 мең сум. Димәк, 500 мең сум бирүчеләрдә 5 меңгә риза булучылар да бар. Узган ел белән чагыштырсак, уртача күрсәткеч төшкән. Ул чакта 161 мең сум иде. Шулай да ришвәт белән зарарланган өлкәләрнең исемлеге үзгәрми диярлек. Сәламәтлек саклау, мәгариф, торак коммуналь хуҗалык, юхиди һәм башкалар. Быел җинаятьчеләрнең саны арткан, аеруча икътисад белән бәйлеләре. Бу нәрсәне аңлата. Димәк, ачылган эшләр ахырына кадәр җиткереләчәк. Хәтерләсәгез, мондый бурычны туры элемтәсе вакытында Владимир Путин куйган иде. Если мы имеем дело с преступлением, с коррупцией, с наживой за счет граждан, то, во-первых, мы должны это всегда доводить до конца, и, во-вторых, это нужно делать гласно. Без хукук сакчылары игълан иткән кара исемлеккә кемнәр эләгүен барлык. Рәмзилә Гафиятуллина репортажы. Менталитетный кешеләрнең. Башта кеше үзенең үзгәртергә тиеш. Аның үрнәген күреп, башкалар да үзгәрерләр. Кошлар да бушка сайрамый торган заманда яшибез ди халык. Бу чердән җәмгыятьне бер генә табиб та коткара алмый. Киресенчә, әлеге вирусны үзләре дә юктыра әле. Быел хукук сагындагылар сау-сәламәт 18 кешегә инвалидлык бирүчеләрнең эзенә төшкән. Бер төркем кеше 3 ел буе акчага яман шеш белән авыру турындагы белешмәләр ясап яткан. Гәрчә мондый чир белән алар 6 айдан да узак яшәмәс иде. Клиентларның барысында да бер чир, ашказан рагының 4нче стадиясы. Аларның шәхси эшләрен имзалаган табибның исә инде 2016 елда ук бакыйлыкка күчкән булуы ачыклана. Эзләр 13-нче санлы медицина социаль экспертиза бюросына илтә. Инвалидлыкны рәсмиләштерергә биредә табиб-терапевт булып эшләүче Наталья Мусина булышкан дип фаразлыйлар. Акчаларны аңа тапшыруда моңа кадәр кырын гамәлләре белән тотылган пенсионер Наталья Алешкина гаепләнә. Ялган документ өчен клиентлар 150 меңнән 300 мең сумга кадәр түләгән. Акча түләп ширле булучылар исемлегендә 2 дистәгә якын кеше. Алар арасында хәтта элеккеге район башлыгы хатынына кадәр бар. Тагын бер түрәнең хатыны иренә әйтми генә 1,5 миллион сум кредит алган имеш. Һәр хәлдә тикшергәндә ире бу хакта хәбәрдар булмавын әйтә. Һәр 3 тикшерүнең икесендә шундый хаталар табыла. Бер депутатның хатыны ул елда 300 меңнән артык сум эшләгән, үз керемнәрендә дөрес булмыйча ул 70 меңгә кичерәк сумны күрсәткән. Тикшерүчеләрнең район башлыкларына да сораулары бар. Мәсәлән, Бөгелмәнең элеккеге башлыгы Илдус Касыймов эше инде судка барып җиткән. Бөгелмә районының элеккеге башлыгына кузгатылган эш ришвәтчелекнең бер үрнәге. Ул аукционнарда муниципаль контрактлар мәсьәләсендә ярдәм күрсәткәне өчен бер коммерция оешмасы директорыннан акча алган дип шикләнелә. Аның суммасы 2 миллион 700 мең сум. Лаиш районы башлыгы Илдус Зариповка карата булган мөрәҗәгатьтә карала. Подрядчы оешма вәкиленең аңа карата дәгъвасы бар. Хукук бузу очрагы чыннан да булганмы? Хәзер тикшерү бара. Сүз уңайыннан былтыр җирле үзидарә органнарында эшләүче 92 хезмәткәр дисциплинар җаваплылыкка тартылган. 6 түрәне эштән куганнар. Кара исемлеккә экология министрының элеккеге урынбасары да эләккән. Отдельные вопросы. Лицензия белән бәйле мәсьәләләр турында сүз бара. Хәзер әлеге түрә министрлыкта эшләми инде. Кемнең хак, кемнең ялган сөйләвен белер өчен хәзер экология министрлыгы инспекторларының түшенә видео теркәгеч беркеткән. Әңгәмә яздырылып бара. Үзебезнең министрлык эшендә без менә комиссия үткәрдек дип әйттем. Ул акчадан очракта 4 сотрудник 200 выговор, 1 замечание бирелде. Акча күргәч күрәсең акыл томалана. Лаиш районындагы очрак моңа ачык мисал. Анда гаепләнүче ятим балалар өлешенә кергән. Яңа гына Лаиш районы балалар интернаты директоры
Давлеева карата прокурорларның тикшергән материаллар буенча җинаятьче кузгатылды. Анда балаларга каралган акчаларны урлау һәм үзләштерү фактлары табылган иде. Ришвәтчелек аеруча киң таралган тармаклар дип ЮХИДИ сәламәтлек саклау, мөлкәт мөнәсәбәтләре, торак коммуналь хуҗалык һәм мәгарифне атыйлар. Зачет урынына җәза. Казан федераль университетының Чаллыдагы филиалында белем алучы 60 студентка карата шулай ук җинаять эше кузгатылган. Алар имтиханнарны ришвәт биреп тапшыруда гаепләнә. Аның күләменнән чыгып, кемгәдер штраф салыначак, ә кемнедер шартлы рәвештә ирегеннән мәхрүм итәчәкләр. Укытучыны исә җәзаның тагын да катырагы көтә. Әлегә ул сак астында. Тикшерүчеләр Казан шәһәр мәгариф идарәсенең элеккеге башлыгы Илнар Хидиятов эшендә искә төшерделәр. Аңа карата ачылган җинаять эшендә 2 эпизод бар. Беренчесе металл эзләгеч җайланмалар сату белән бәйле булса, икенчесе мәктәпләргә суыткычлар кайтару. Если в 2010 году в коррупционную ситуацию попадал каждый 5-й респондент, то по результатам текущего года в коррупционную ситуацию попадает каждый 12-й. Мисал өчен баланы беренче сыйныфка урнаштыру лотерея оту белән бердәй яшь әтияниләр. Алыргамы, алмаскамы, барысы да директор кулында. Там создается самый настоящий конкурс родительских кошельков. Анда әтияннәрнең кесә каналыгына кайда эшләвенә карап алалар. Проблема бар. Моның белән көрәшергә кирәк. Безгә президент 10-11 сыйныфларга балаларны кабул итү мәсьәләсендә тикшерергә кушты. Быел Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле хукук бузуларның гомуми суммасы 63 миллион сумга җитә. Әтеге яки бу йомышны хәл иткән өчен түрәләргә бирелгән бүләкнең уртача күләме 102 мең сум булган. Хаталардан хат ташучылар да хәл түгел. Әйтик, быел көз Татарстан почтасының транспорт идарәсе башлыгы Рөстәм Галихановны тоткарладылар. Ул запас частьләр һәм шиналар җитештерүче фирмага аукционда җиңәргә ярдәм иткәне өчен 330 мең сум акча алуда гаепләнә. Белгечләр исәпләп чыгарган, коррупция белән көрәш нәтиҗәсендә дәүләт казнасын 4 мәртәбә баетырга мөмкин. Димәк, күпме акча читкә ага дигән сүз. Рәмзилә Гафиятуллина, Хәдер Миндубаев, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Без атнаның төп вакыйгаларына күзәтү белән дәвам итик. МММ+. Рөстәм Миңнеханов КАМАЗның 50 еллыгына багышланган тантанада катнашты. Шоуда төзүчеләрне, энергетик, инженер һәм завод эшчеләрен хөрмәтләделәр. 70нче еллар башында КАМАЗ бөтен союз төзелеше иде. Аны күтәрүдә 100 мең кеше эшләгән. Бүген КАМАЗ кеше бизнес белән нәтиҗәле хезмәттәшлек кора, продукциясын 80 илдә кулланалар. Президент КАМАЗ коллективына республиканың иң олы дәүләт бүләген Татарстан алдындагы казанышлар өчен орденын тапшырды. Одновременно с КАМАЗом были созданы десятки заводов комплектующих. В результате практически все отрасли народного хозяйства получили колоссальный толчок. Минтимер Шаймиев ЮНЕСКО исемлегенә Татарстанның 4нче объекттан Казан обсерваториясын кертү буенча халыкара форум эшендә катнашты. 19нчы гасыр башында сафка бастырылган астрономия комплексы күп төрле тикшерүне, ачышлар өчен тергеш бирде. Бүген Төркиядәге таулардан да безнең җайланма аша галәмне өйрәнәләр. В списке всемирного культурного и природного наследия астрономии представлена недостаточно. И вот наша задача сплотиться и продолжать эффективную работу. Фәрит Мөхәммәтшин елгаларда су күләмен контрольдә тоту буенча федераль оешмаларның җаваплылыгын арттыру яклы. Бу фикерне Саратовта Идел буе төбәкләренең закон чыгару органнары берлеге утырышында җиткерде. Парламент башлыклары экология ил күләм проектын фатир алган алданучыларга ярдәм һәм күп балалы гаиләләргә бирелгән җир кишәрлекләренә ут, су кертү турында сөйләште. Алексей Песошин Лобачевский исемендәге премияны галим Даниил Вайска тапшырды. Ул хаким гипотезын дәлилли алган беренче галим. Моның өчен 20 ел эш алып барган. 25нче лауреатны КФУның император залында алкышладылар. Көндәлек тормышыбызга һәм һәркемгә кагылган тема белән дәвам итик. Республикада безнең ишегалды программасы эшләнә. Хәзер ул тәкъдим җыюдан эштәлеккә конкрет максатларга күчте. Әлегә күзгә күренми, ә менә апрель ахырында планлаштырылган 1000 ярым ишегалдына төзүчеләр килергә тиеш. Исегезгә төшерик, президент хуплаган программа 3 елда барлык йорт-алларын тәртипкә китерүне күздә тота. Моның өчен 50 миллиард сум акча җәлеп ителәчәк. Без төзелеш министры урынбасары белән очрашып, барган эшнең кайбер нечкәлекләрен белә алдык. Айназ Алмазович, исәнмесез? Хәерле кич. Исәнмесез. Хәзер бөтен нәрсә кар астында калды. Шуңа да карамастан республикада безнең ишегалды программасын формалаштыру эше дәвам итә. Ул эшләр хәзер нидән гыйбарәт соң? Бүген көнгә безнең БТИ белән бергә һәм транспорт министрлыгы белән бергә ясалган эшләр тәмамланып бара. Ул инвентаризация эшләре тәмамланып бара. Без аннары сразу төзибез перечень 21нче елга һәм 22нче елга. Ул 3 еллык программаны без бөтен полностью схемаларны ясап бетерәбез дә. Аннары һәм руководитель исполкомнар белән бергә һәм бөтен шул дворларда тора торган кешеләр белән бергә без шул эшне проектлар буенча эшли башлыйбыз. Анкеталарны анализлау эше тәмамланды бит инде. Анкеталар нәрсә күрсәтте соң? Безнең халкыбыз, республикада яшәүчеләр, алар нинди үзгәрешләрне көтә үз ишегалларында? Кешеләр
сырылар юлны ясатырга ремонтларны, шул тротуарлар юл подъезд төбендә ясарга һәм балаларга уйнарга бер шул зона ясап куярга. Алай үзенчәлекле тәкъдимнәрдә бар имесез? Андылар югында кәсепләре футбольный поле сырый. Футбольный поле дворларның размерлары да туры килмәгән шул ясарга. Безнең белүебезчә, ишегаллар янәшә торган ишегалларга түгел, республиканың шәһәрләре, районнар арасында да ишегалларны ремонтлау программасы аерылып торачак. Нәрсәсенә карап билгеләнә монда иш? Әлбәттә, менә квартальный застройка, микрорайонный застройка ул элек шундый булды. Чаллыда да шундый квартальный застройка, аның дворлары зур һәм бар 5 этажлык домлар, һәр 18 этажлык домлар. Аны бергә муниципаллар белән безгә карыйбыз. Һәрбер ишек алдын отдельно рассматривать иттерә. Бүтәнчә булмый. Чөнки кайсы бер дворларда бар детский площадкада куярга урын юк. Анда юлны ясасаң, тротуар ясасаң, бөтенләй берне ни буенча, гослар буенча, анда балаларга уйнарга әйбер дә калмый. Элек сүз бар типлаштырылган, типовой проектларны куллану турында. Хәзер ул тәкъдим калдымы, или аннан читкә киттекме без? Һәм ни өчен? Бөтен двордан, шул 9000 двордан, анкадыр 7000 анда капитальный ремонт кирәк аларга. Бөтен дворларны ясый башласаң, индивидуаль ул акча да җитми, вакыт та җитми, 3 елда битереп аны ясап булмый. Шуңа күрә без хәзер типовой мафларга күчә башлыйбыз, андый каталогны разрабатывать итәбез. Бергә шул помощник президент Фишман командасы белән бергә шуны ясап, шуларны аннары совместно шул министерство транспорта белән катнашалар ул эштә. Шул вакытта бөтен двор бер двор кемек булмый, ул под копирку ясалмый. Ул бөтен дворда кемдәдер була. Бер төстә детский площадка, кемдәдер әзрәк наборлары үзгәрә. Белүебезчә, чүп ташлау урыннарында аерым карау, аларны бизәү проектка кертеләчәк. Ул бер проектка, конечно, керәчәк. Без аның белән бергә шул регапират мәктәбе ясыйбыз. Бездән аларга кирәк шул типовой контейнерлар. Нинди аларның размерлары, нинди требования кирәк шул ишек алдыларына. Шуларны бергә ясап, без аны ясыйбыз инде теге беренчедән ул янмасын булсын. Контейнер куеп кына, ләкин пожар чыкса, ул безнең защита булырга тиеш. Шуңа күрә без шул полностью ограждениялар, шул площадка астыннан, без аны шул безопасностьтан шул яктан карап, матур да булсын дип, шуны бергә ясыйбыз. Менә беренче төзүчеләр ишек алларына кайчан киләчәк? Яздамы, җәй башынамы? Җәйнең башы, язның азагы, шул була. Шул майларда эшләр башлана, чөнки апрельләрдә әле пока безнең бөгелмәдән кар ята әле, анда эшләрне сразу башлап булмый. Без инде бер вакытта бөтен республика буенча сразу ясыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Безнең илдә кабул ителгән милли проектларның берсе цифрлы икътисад дип атала. Кайбер фаразлар буенча инде быел ук авыл хуҗалыгы оешмаларының һәр өченчесе югары технологияле булыр дип күздә тотыла. Бу тоткан яшелчеләргә суның күпме кирәклеген күрсәтүче җайланма, дроннар белән тиешлешен күзәтү, тагын әллә нәрсәләр. Әлегә һәр өченче ферма шундый дип әйтү иртә. Шулай да иң алдынгы технологияләрне кулланышка кертүче хуҗалыклар бар һәм алар аның икътисади файдасын күрә. Шундый мисалларны Руслан Хөснетдинов барлады. Бу татар эстрадасы артистлары катнашындагы яки чит ил җырчылары концерты да түгел, Әлмәт районының Такарликов хуҗалыгында сыерларны җырлап ашаталар да, савалар да, йоклаталар да. Безнең колонкалар үзе менә монда урнашкан. Безнең көне буе, төне буе классик музыка уйный. Сыерларны монда Венгриядән алып кайталар. Алар тыңлаган репертуарда дөнья классикасы да, татар җырлары да бар. Яңа технологияның авыл хуҗалыгы өлкәсенә файдасын инде күптән сизгәннәр. Тынычландырыр өчен, ордырыр өчен менә шундый классический музыкалар куябыз. Мол инде ул менә шулай утомляться иткәч күбрәк ашый. И, соответственно, күбрәк сөт тә бирә. 647 саум сыер көн сайын 20 тонна сөт бирәҗәен, хәтта бу күрсәткеч 30 тоннага җиткән. Фермада 90 кеше хезмәт куя, аларда җыр тыңлый ял итәләр. Доказанный бер музыка инде ул кешене тынычландыра бит. Стрессларын симайта. Хәзер мал табибларына, зоотехникларга элекеге кебек күрсәткечләрне дәфтәргә язып интегәсе дә түгел. Чит илдән кергән заманча алым эшне җиңеләйтә, хәтта сыерны качан үгез яна кертергә кирәклеген дә компьютердан карап беләләр. Муенга кидерелгән датчик хикмәте бу. Күрсәтә ул телеккә килгәнен, каплату вакытында күп кайчан каплатырга мөмкин, кайчан уже соңга калынган, шулай берләрне күрсәтеп бара. Такарликов хуҗалыгында чираттагы яңалыкны гамәлгә кертеп яталар. Тиздән сыерлар да кешеләр кебек йомшакта йоклаячак. Бу инде безнең малларыбызның сәламәтлегенә дә влиять итәчәк, аларның
бетон үйден де тоймасқа. Монысы инде Мамадыш районының Малмышка авылы 50 ел элек сыйыр аягындагы беләзекне күргән кешеләр аптырап калыр иде, әмма бу хәзер сыйырның йөрәге кебек мөһим әйбер. Аның аркылы күпме сөт савылганында сыйырның авырлыгын да белергә мөмкин. Җир белән күк арасы инде моңа ышанып та бетеп булмый. Мамадыш районындагы агросәнәгать паркында 4900 савым сыйыры бар. Һәрберсендә беләзек. Сыйырның качан бозаулыйсын шул җайланма ачыклый да интернет аша ветеринарның компьютерына җибәрә. Элек бозау качан туасын фаразлап кына чамаласалар, хәзер сәгатенә кадәр төгәл беләләр. Күрсәткечләре төшә башлаган. Эш күрсәткечтә уже бу якын арада бозаулыйсы сыйыр инде. Сыйыр савучы роботларны уйлап тапканнан соң авылда яшәүчеләр таң калган иде. Хәзер аларга алмашкан менә шушындай датчиклар кулланалар. Чит илләрдә алдынгы технологиялар күптән файдаланыла. Бер беләзекнең бәясе 18 000 сум, ләкин үзен тиз аклый диләр. Шуңа даңа кызыксыну арта бара. Ул Ирак, Израильдән кайтартылган һәм хәзерге вакытта ул барлыгы 4900 сыйырда бар. Һәм барлык күрсәткечләр турыдан-туры компьютерга килә. Шушы беләзек ярдәмендә терлекнең күпме вакыт ял иткәнен дә белеп була. Авырый башласа да хәбәр итә, ләкин андый очраклар сирәк диләр. Сөт җитештерү күләме артуы да заманча беләзекнең тылсымы. Район 146 тонна завайта сөт. Алар АПК шуларның шул район буенча 133 тонна завайта. Хәзер Мамадыш тәҗрибәсен әле бары тик Әтнә районында гына файдаланалар. Нәтиҗәсе күзгә күренеп файда китерсә дә, безнекеләр мондый яңалыклы тиз генә кертергә ашыкмый. Гәрчә чит илләрдә аның белән күптән дан тотсалар да. Европада, чит илдә, Израильләрдә бу система күптән эшли инде. Бу бит система контроля дип атала инде, потому что ашатуны да, савымны да, технология содержаниесын да контролирует бара. Хәзер Татарстаннан ерак Голландиягә күчик. Монда 10 елдан артык сарык сыйырларны электр көтүчесе көтә. Россия туристлары күреп шаккатып кайткан иде. Махсус тактага электр кишәнеше барлыгын язып куйганнар. Написано, что это под напряжением. Мамадыш районының югарысын авылында исә электр көтүче җайланмасын нибары 2 ел элек кенә файдалана башлыйлар. Анысында да көтүче таба алмый интеккәч. Соңра халык бу технологияның вакыт ягыннан да икътисади юнәлештән дә күп нәрсә тотканын аңлый. Бер кеше барлаштырып кына йөрибез шул. Biz таң ягында икене кырып куйдык инде рәттән. Монысы авыл хуҗалык өлкәсендә һәр яктан дан тоткан Израиль. Биредә барлык ил территориясе буенча уңдырышлы туфрак нибары 10-15% гына тәшкил итә. Кырык климат, суга кытлыкта аларга теплицаларда уңыш алу өчен комачауламый. Мисал өчен Израильдә теплицалар күләме 3000 гектарны тәшкил итсә, Россиядә булса нибары 2000 гектар гына. Димәк, без әле булган ресурслар белән бөтен көчкә эшләмибез дигән сүз. Бәйинкендә ул технологияларны кертмәсәк, без бәйинкендә bir нинди экономия турында сүз алып бара алмыйбыз. Бәйинкендә экономически правильно, если не работает, авыл хуҗалыгында эшләү бик авыр. Безнекеләр чит ил тәҗрибәсен алга таба да өйрәнмәкче. Ресурс һәм кеше хезмәтен җиңеләйтүдә дә файдасы күз алдында. Руслан Хусындинов, Филүзә Хәмидуллина, Марат Зайдуллин, Александр Лабанов, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Атнаның безнең репортажларга эләкмәгән гаҗәп хәлләрен Данил Сафаров җиткерер. Эфирда кодак вакыты. Исәнмесез. Америка президенты Дональд Трамп ул шундый кеше инде. Гел ниндидер мәзәк хәлләргә очрап тора. Андый хәл булмаса, ул аны үзе тудыра. Менә фотосессия вакытында аны бөркет талый. Менә журналистларга ул прическасы белән мактана. Менә Франция президенты иңеннән шәш кавыгын кага. Ә монысы шул ук президент белән кул кысышу. Абый, җибәр инде дип угайтыгызы. Бу атнаны әлеге видео мәзәкләргә тагын берсе өстәлде. Трамп үзенең хатынын үзе белән алырга онытып җибәргән. Менә карагыз, ул әкрен генә вертолеты янына бара. Ишекте яптым буга инде, үтүкне сүндердем дип уйлый Трамп. Нәрсә генә калды соң? Бәттәш, хатын калган иш. Ярый әле үзе йөгереп килде. Казан үзәгендә каз гүләйт итеп йөрде бу атнаны. Теләсә ничек түгел, ә бик тәртипле рәвештә. Хәтта юл йөрү кагыйдәләрендә үтәп. Менә матур гына зебра аша юлны чыгып бара ул. Автомобиль йөртүчеләр аны төрле урамнарда видеога төшерергә өлгергән. Авылларда каз мәсе гөрли дигәннәр иде. Әллә шуннан качып башкалага күченгән инде. Тегәм! Дич! Әмма Казанда да тынгы юк. Монда да куркыныч. Популяр җырчы Илназ Гарипов әнә шәһәр эчендә төлке күргән шул ук көнне. Әллә бу җирән койрык теге каз исенә килгәнме башкалага? Карагыз, дуслар. Төлке Казан ортасында. Менә шулай. Декабрь. Каз йөри Казан урамы буйлап, төлке йөри.
Юк, сез миңа аңлатыгыз. Без миллионнан артык халкы булган мегаполиста яшибезме, әллә зоопарктамы? Что, не понимаешь? Атнаның тагын бер кызыклы видеосы. Башта аны карап узыйк. Чөнки нәрсә дип әйтим? Хәтта әйтер сүзем дә юк. Видеодагы абзый бәлки күпләргә таныш та түгелдер. Таныштырып узам, Татарстанның атказанган артисты Ирфан Измайлов дип белерсез. Үзе Сиргач якларыннан Мәскәүдә яши. Очраштыргалаштыргалаганда, менә шушындый мәзәк такмакларда җырлаштыргалаштыргалый. Абзыйның бу үзенчәлекле сүзен интернетта бик күпләр әйтергә тырышып карады, әмма булдыра алмадылар. Мин дә җөрәт итмәм. Үзе шап башкара. Әйдәгез, тагын бер кат. Татар эстрадасында миллилек югала башлады. Җырлар да ярым татарча, артистларның сәхнәдә үз-үзен тотышы да төрлечә диләр Булгар радиосында. Монда хәзер радионың милли премиясын тапшыру тантанасына әзерләнәләр һәм миллилеккә йөз тоталар. Ул алып баручыларның сөйләмендә дә, сценарий, киемнәрдә дә чыгарырга тиеш икән. Иң мөһиме җырның сыйфатында. Алар премиягә ничек эләгәсең? Әзерлекне Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Хәерле исәнләрмесез? Костюмның шалбарын кыскартасы бар. Җырчы Азат Фазлыев ательега костюм шалбарын кыскартырга килгән. Тормыш иптәш Алсу Фазлыева белән быел әгәр сине очратмасам җырын башкарачаклар. Инде 3нче ел катнашалар, җаваплылык зур диләр. Лаек булгач, ул бөтенләй икенче төрле аңа әзерләнә башлыйсың. Инде әлбәттә киемнәргә карата, җырга карата, үзеңнең сәхнә тотышына карата бөтенесендә контрольгә аласың, махсус әзерләнәсең шушы бәйрәм өчен. Булгар премиясе тантанасына менә шушындый бик матур, затлы бер костюм күлмәк тиктердем мин. Егетләрнеке егетләрчә, кызларныкы хуштан дигарга тиеш. Резидә Шәрәфиева милли премиягә милли күлмәк әзерләгән. Бу минем читегем инде 5 ел үзенә күлмәк таба алмый интекте. Менә Аллага шөкер, буның инде вакыты җитте дип уйлыйм читекләреннең. Ул милли дигәч миллилек сакланырга тиеш. Зарыгып көтеп торабыз инде бу бәйрәмне. Ул безнең өчен шул хәтле зур бәйрәм, зур тантана, зур дәрәҗә минем өчен. Теге чит илләрдә Оскар алалар бит әле. Шундый итеп без аны көтеп алабыз. Раяз Фасыйхов бу премия белән иҗат елына нәтиҗә чыгара. Җирибез инде балаларны чиктәге җырчы бәйрәме көтә. Без менә шушы фестивальләрне көтәбез. Менә быел да җырлар ләгер микән? Чакырлар микән, бүләк бирделәр микән? Башкарачак җырын сер итеп сакласа да, хореограф Ирина Алешина пәрдәне бераз ачты. Раязныкы шәрык әкияте стилендә булачак ди. Һәрбер композициягә иҗади карыйлар. Биюләр, артистларның сәхнәдә үзен тотышы. Куда пойти, как посмотреть. Бер яктан лирик җырда басып кына торасың кебек, әмма хәрәкәтләр зур роль уйный. Чөнки лирик җырны да актерлык осталыгын җиңеп, тамашачы күңеленә җиткерә белергә кирәк. Каждая песня – это маленькая история, маленькая жизнь. Һәрбер җыр ул кечкенә тарих, кечкенә тормыш. Драматургия һәм режиссерлык алымнары белән без аны тагын да матуррак итәргә телибез. Быел сәхнәдә асимметрия кулланабыз. Мондый алымның әле булганы юк иде. Менә сценарийны елдагы Шәйфак Хафизов яза, ул бөтен кухняны эштән беләм, артистларның холкына кадәр. Алар быел 30дан артык, шуның кадәр үк номинация. Иң халыкчан җыр, ел ачышы, кабатланмас тавыш, әлбәттә җыр авторларын да бүләкләячәкләр. Синдәйләрне таба алмам. Барлык фестивальгә караганда иң мәртәбәле фестиваль минемчә. Аның оештырылу буенча, аның үткәрелү буенча, аның гомумән менә бу техник яктан, бизәлеш ягыннан. Зөфәр Хайретдинов үзе дә катнаша, ул язган көйгә җырлаган шәкертләре дә. Булгар радиосы милли музыка премиясын иң дәрәҗәле чараларның берсе дип атый. Төп күрсәткечләрнең берсе ул башкарылган җырларның сыйфаты. Инде генә фестиваль булмаса, әгәр анда инде дәрәҗәләре түбән булган җырлар катнашса, җырчылар катнашса, ул фестивальнең югарылык дәрәҗәсе шул кадәр генә булыр иде.
Для нас это своеобразный экзамен. Безнең өчен бу үзенә күрә бер имтихан. Сәнгать советыбыз бар. Ул радио хезмәткәрләреннән генә тормый, заманча татар музыкасы тармагындагы белгечләрне дә җәлеп итәбез. Татар эстрадасы легендалары белән яшь башкаручылар да сәхнәгә менә. Күбесе кайнар хит проектында җиңүчеләр. Халык җырны радио һәм телевидениедән карап, үзе аның өчен тавыш бирә һәм җиңүчене сайлый. Үзләрен күп кебек, бигрәк матур бүген бергә мәңге. Әлеге җыр чын мәгънәсендә үзе ел хиты булырлык. Әнвәр Нургалиев Болгар радиосы премиясенә беренче генә лаек булмый инде. Иҗат итүемнең нәтиҗәсе дисем килә, халык тамашачым сайлаган икән. Значит, мин лаекмын шуңа. Менә ни өчен бу җыр шундый популяр булган дип уйлыйсыз сез? Шәхсән. Ул гадилеге белән тормыштан анган. 14 декабрь көне кичке сагать 6-да барлык тамашачыларны да менә шушында пирамида күңел ачу үзәгендә көтәләр һәм инде иртәрәк килергә киңәш ителә, чөнки концерт алдыннан әле интерактив була. Ул фотога төшү истәлеккә магнитлар ясау һәм инде һәрбер килгән тамашачыга менә шушындый йолдызлар да бүләк итәчәкләр. Быел бит инде 7-нче тапкыр үткәрелә Болгар радиосы милли музыкаль премиясе 7 сан ул татар халкы өчен бәхет китерә торган сан. Шулар инде без җыр кешене гомере дәвамында озатып бара дигәнгә дә акцент ясарга булдык. Чөнки татар халкы авыр вакытта да күңеле шат булган вакытта да нәкъ менә җырга мөрәҗәгать итә. Барлык серләрне дә 14 декабрь көнне ачарга вәгъдә иттеләр. Билетлар бар әле. Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бу узып баручы атнаның төп вакыйгалары иде. Киләсе шимбәдә кабат очрашырбыз. Исән сау булыгыз.